Сәлем, bu мин. Мұнысы да мин. Байырма көрәсіңме? Мұндайға әйләнер үшін мен тренажер залында шұғылданам. Yollarda yığılılar jimil. Һәм күп итеп эш пешмак ашым. Салдармысыз, бу Әйтче каналы, минем исемем Ленар. Мин Мәскәүдә яшәүче Токтар егете. Татарның кайсы йолдызлары спорт белән шөгыльләнә, яки көне-төне тренажер залында шөгыльләнә. Дөресен әйткәндә, андыйларны табу җиңел булмады. Әнә җырчы Ришат Фазлыәхмәтов бер кыз белән сугыша. Сөйгән яры Тәтишка икән. Ришат үзен уңайсызрак хис итә бугай. Тәтишка хәзер дөмбәсләп ташлый инде Ришатны. Җырчы Гөлнара Тимерҗанованың да тренажеркадан башы чыкмый бугай. Горизонтальная тяга в блоке узким хватом дип атала ул эшли торган күнегү. Атканын ныгыту өчен. Аны булай итеп эшләп дөрес. Тимерҗанова булай итә. Ну, аныкы да дөрес бугай. Инде. Гөлнара Тимерҗановага 5, юк, 5-0. Аргентина, Ямайка, 5-0. Үзем дә буталды. 5-0, ягъни 50 Тимерҗанованың яше. Ә 5-ле физкультурадан бездән аңа и югары билге. Җырчы Илсаф тренажер залына йөреп интекми. Ул мускулларын шушындай зур чүмечләр белән ныгыта. Зур казаннарда пешә торган ашларны озаклап болгатырга ярата. Бу чакта кешенең кул мускуллары эшкә җигелә. Төгәлрәк әйтсәк, бицепс белән трицепс. Тишка, сине күрсәттек бит инде. Карәле, рингта гына җитмәгән. Безнең юстада доминант буласы килә. Ришат Төхфәтуллинның вакытына керәсең бит инде. Ришат йөгерергә ярата. Хәзер белмим, элек ярата иде. Кыш көне җырлый-җырлый йөгерә иде. Бөтерелеп ұшақ күкләргә. Җырчы композитор Зөфәр Хәйретдинов ондыклары белән волейбол уйнаштыргалый. Молодец, бабай. Юк, сез дә юк. Бу бабай да молодец. Ләкин волейбол буенча Зөфәр бабай молодец. Ну, ә Илсия Бәдретдинова просто секси. Сәламәт яшәү рәвеше беребезгә дә кылмачау итмәс, дуслар. Аппетитный формада булуның бик зур минуслары бар. Әгәр авырлыкны контрольдә тотмаса, тулы бер чирләр букеты килеп чыгачак. Гомер буе тәмле ризык белән бергә учлап, дару да ашап яшисе була. Сәламәт булыйк, инде дә сау булып торабыз.